Birinci dərs Wikipedia interfeysi turağında. Wikipedia saytının interfeysi üz ülüşten tura. Hul yaqta vertikal menu saytın türlü bitirme altanmalar isimlige. Ski yaqta horizontal menu. Tirkelgen qatnaşusunun şahsi məğlumatı hem küylevleri astarak Мәкәле яки башка төрле битте куллану мөмкинлекләре. Шул ук юлда Википедия исендә эзләү урыны. Өченче өлештә интерфейстың төп өлеше мәкәлә яки башка төрле биттен истәлеге күренә. Яки агымдагы битте мөхәррирләү урынын асырга була. Вертикаль һәм горизонталь меню бер вакытта үзгәрешеп кала. Ә төп өлеш үзгәреп тора. Киләсе дәрестәрдә уларны без интеклеп өйрәнербез. Әлегә беренче дәрес тамам. Киләсе дәрестәрдә карагыз, безнең менән калыгыз. Уңыштар һезгә!